Урак темпі кшәйә Буа районының авангард хожалығында күзге бұдай соқтыралар. Әссе құры хаватырышы ұжымнарыны тизілгіртті. Күн үзәк борыш өстірілген оңышыны төкмей, шешмей, юғалтуларсы жейіп алу. Уракка 19 комбайн әзірләгәннәр. Күзге бұдай соқтыралар. Агрофирмада ұжым культуралары барлығы 6550 гектарда игілі. Уборканы менә марафон сортынан башладык. Ул 500 гектар мәйданны тәшкил итә. Урожайныз 25 центнер тирәсе. Быел гысы елда менә 16 апрельдан бері явым төшемнәр бу отделениедә булмады да диярлек. Быел саламнар да кыска, техниканы алдан яхшы итеп әзерләгәннәр. Ягулык майлауга да кытлык юк. Көйләнгән механизм буенча эшләр. Вентиляторларын авырларын әзәйтергә, жаткаларны түбән төшереп эшләргә, ашыкмыйча без потерь менә шулай урып җыюны алып барырга. Баш агроном Хамид Гыймаддинов үз тәҗрибәсендә мондый коры юлны хәтерләми. Яздан бирле бер тамчы яңгыр яумаган басулар да бар. Откормышный татарак суында, әлі менә бүгінгі күнгә дә бір 350 гектарларда әлі бір күнге почти бірде яңгыр күрмәгән ике басу бар айланда. Аларда менә бірде эләкмәде. Анда безнең язгы будай һәм арпа басу. Аларга менә почти бірде эләкмәде. 1-2 мм эләгеп алды. Алар менә бүгенге бірде эләкмәгән. Калганнарында барысында әзиз генә җавап чыкты. Соңдан соң сабан культуралары, шикәр чөгендере, кукуруза, үләннәр берникадәр күтәрелеп киткән. Алардан мул уңыш җыеп алу өмете бар әле. Бер вакытта бер чаклыда суктыралар. Аны алдан тизеннәргә салып та турыдан-турыда суктырып җыялар. Һәр гектардан уртача 25 центнер чамасы уңыш җыеп алырга исәплиләр. Фарис Мөхәммәтов, Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы.